Ознакайда яшәүче Бөек Ватан сугышы ветераны Гайнулла Агаюпов бүген үзенең 102 яшен билгеләп үтте. Фронттан кайткач, ул гомере буе ПТПда хезмәт куя. Әйе, табақтан бір ұтыт сақырым, Тегермәнлек деген ауыл бар. Шуннан балчык ташыдым әлімін, Бартабай машина белән. Бузавайга. Утны суны кичкән фронтовикны район башлыгы Марсель Зөфәр улы Шәйдуллин, җитәкчеләребез һәм коллегалары котлады. Ватан сугышы солдаты үзенең истәлекләре белән уртаклашты. Амур буена итеп ташлаdılar, солдат итеп куйдылар. Анда 15 Сунгарейская армия, шунда ел яшәдем, шунда шофер булдым. Шулар укыттылар. Мы все транспортники поздравляем вас с такой прекрасной датой. Вам